Сәләмесез, эфирда татарлар тапшыруы, изге бәйрәм, ураза гаете мүбәрәк булсын, хөрмәтле тамашачылар. Бүген безнең программада Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев эш сәфәре белән Башкортстанда. Бүтән дөнья татар конгрессының милли шурасы рәисе Васил Шәйхразиев Туймазы татар дәүләт драма театрына килде. Әйтергә кирәк, ул бу театрда беренче тапкыр. Удмуртия Республикасы Сосмак авылында гает бәйрәме. Өйдә инде бөтен кешеләр җыелып, тәмле әйберләр пешереп, башиткә барабыз. Авылда балиш исе, коймак исе таралып китә, менә шулай бөтен кешеләр җыелып инде ул искә киләр әйтергә була. Свердловск өлкәсе Васькино авылында яшәүче татарлар белән таныштырырбыз. Яшьләр күбрәк рус телендә сөйләшәләр. Әмма без оптимистлар балалары белән күбрәк татарча сөйләшергә тырышабыз мәктәптә. Безнең күп чаралар татар телендә уза. Оренбург өлкәсендәге су басуда иң күп зыян күрүчеләр арасында безнең милләттәшләр. Бүгенге көнгә төн ишендә 18 сантиметрга су күтәрелде, Сакмар су күтәрелде. Сутка ишендә 30 сантиметрдан артыгракка күтәрелде. Почти 8 метр. Татар Каргалысы авылының Сакмар елгасы янында торабыз. Ул 783 сантиметрга күтәрелгән. 90га күбрәк Җаек елгасы. Ә инде Орскта елга ул инде 9 метрдан арткан. Оренбург өлкәсендә югары әзерлек режимы кертелде. Орск шәһәре Җаек елгасы ярында. Шәһәрне ташудан саклау өчен төзелгән дамба көчле агымны чыдата алмыйча җимерелә. Орск шәһәре татарларының Мирас милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Озат Харидинов хәбәр итүенчә, татарлар күпләп яшәгән иске шәһәр өлешен һәм шундагы борынгы татар зияратын су баскан. Хәзер беренче чиратта шәһәр халкы суга һәм азык-төлеккә мөхтаҗ. Беренче булып 15 тонна суны Оренбург өлкәсенең татар мөхтәрияте вәкилләре китертте. Хотел засвидетельствовать благотворительную помощь татарской автономии. Оренбург өлкәсе татарлары мөхтәрияте безгә зур ярдәм күрсәтте. Алар бирегә эшәргә яраклы булган бер машина су китерделәр. Хәзер бу иң кирәкле әйберләрнең берсе. Чит төбәкләрдә яшәүче татарлар да ярдәм итәргә әзер. Оренбург өлкәсенең татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Илдус Дәүләтов чит төбәкләрдә беренче чиратта Самара төбәк иҗтимагый дуслык оешмасы, Әлмәт шәһәренең милли көрәш федерациясе ярдәме белән Орскида су басудан каза күрүчеләргә зур гуманитар ярдәм килеп торуын әйтте. Җаек елгасы көчле дулкын белән ярларыннан чыкса, Сакмар елгасы әкренләп сагылырга керә башлады. Шуларның берсе өлкәнең иң зур татар авылы Татар Каргалысына да. Кеше баздан болған әйберлән алдық, таңда уже базға типкән емін ашыл где-то бір 20 сантиметр. Ақыр базына көмерге 1,5 метр ғана қалдан, таңда уже су ішетілді. Инде базда судан башка бер ни дә юк. Ә ишек алдына чыгар өчен махсус итек кирәк. Кинәт кергән су Халиловларның яшәү тормышына үзгәрешләр кертә. Таңда алтыда торсам, уже мында бакча мына ергә уже су килеп иткән. Малларыгыз бар? Маллар юк бездә. Элек маллар бар иде, шул 94 елда кергәндә маллар да күп бездә. Шул су аркасында маллар да бетердек без. Бу гаиләне язгы ташу берничә кат сыный. 90-нчы елларда Халиловларның йортларына су берничә ел рәттән керә. Ярый әле быел су йортыбызга кермәде дип куана алар. Шулай да йорт җиһазларын саклауда аларның тәҗрибәсе бар. Су килә башлагачтан, бакчага кергәчтән әрәм булмасын әйберләребез дип күтәреп куйдык инде, балалар күтәреште шул. Бераз мәйбелне җилләр напат киттеләр. Быдавай техникалар сына әйберләрне. Суның артуын иртә кичен күзәтеп торалар. Бүгенге көнгә төн ишендә 18 сантиметрга су күтәрелде, Сакмар су күтәрелде. Сутка ишендә 30 сантиметрдан артыгракка күтәрелде. Почти 8 метр. Һәммә йортны да санасак инде алар 90га якын. Но инде су ишенә кергәннәрне инде алар инде бер 6-7 йорттыр инде. Бездә бит әле Каргал суы да бар. Каргал суында менә хәзер бүгенге көнгә 2 йорт су ишендә тора. Каргал елгасы, ул өстән агып төшә. Инкыйлабка кадәр монда зур су була, зур елга була һәм берничә тегермән була. Хәзер бу тегермәннең ташлары гына калган. Каргалы елгасы буенда төзелгән 2 йортка су керә. Йорт эченә су керсә, прописка буенча ничә кеше тора, кеше башына инде 20 меңнән государстводан ярдәм. Бездә менә бүген районнан шундый хәбәр килде. Бу Татар Каргалысы авылы җирлегендә су килүнең беренче дулкыны, икенчесен сыңарак.
Башкортстаннан көтәләр. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Бүтін дөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васыл Шайхразиев Башкортстанның Бүздәк, Балтач, Тәтешле районнарында оештырылган чараларда, шулай ук Туймазыда һәм Уфада үткәрелгән ифтар мәҗлесләрендә катнашты. Яңа гасыр каналын карарга яратучы ветеран Әсхат Минхаҗетдиновны 100 яшьлек юбилее белән дә тәбрикләп, зур экранлы телевизор бүләк итте. Очрашуларга бай булган сәфәр турында тулырак үз хәбәрчеләребез сюжетында. Башкортстандагы эшлекле сәфәре кысаларында Бүтән дөнья татар конгрессының Милли шурасы рәисе Васил Шайхразиев Туймазы татар дәүләт драма театрына килде. Әйтергә кирәк, ул бу театрда беренче тапкыр. Туймазы татар дәүләт драма театрында 54 белгеч эшли, шуларның 15-е профессиональ актерлар. Театр актив рәвештә Башкортстан шәһәрләре буйлап гастрольләрдә йөри, даими рәвештә республика фестивальләрендә катнаша. Татарстан кунагы белән очрашу барышында 35 еллык юбилейга әзерлек турында да сүз кузгатылды. Казан делегациясе Туймазы шәһәрендә урнашкан Төмәнәк татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәге эшчәнлеге белән танышты. Бөек шагыйрь Габдулла Тукай һәйкәленә чәчәкләр салды. Эшмәкәр Фәнир Галимов матди ярдәме белән төзелгән 2 катлы үзәк эшчәнлегенең төп юнәлеше булып Туймазы татарларын мәдәни яктан агарту, милли традицияләрен саклау һәм үстерү тора. Монда безнең балаларыбыз килә, балаларыбыз шөгырьләнә, татар мәктәбе, якшәмбе татар мәктәбе эшләп килә. Төмәнәк авылында урнашкан Ак Өмет мәчете 150 кешегә исәпләнгән. Анда намаз бүлмәсе, 18 кешелек уку сыйныфы бар. Атнага 2 тапкыр өлкәннәр һәм балалар өчен Коръән нигезләрен һәм гарәп телен өйрәнү дәресләре уза. Мәчетнең бит 2 вазифасы бар. Берсе намаз уку, икенчесе балаларны, халыкны дини әдәп әхлакка өйрәтү. Шул яктан да бик актив эшлиләр хәзрәтләре. Татарстанның һәм Башкортстанның төрле районнарыннан һәм шәһәрләреннән 150дән артык милләттәшебез ифтарга җыелды. Монда иң беренче мөгаен безнең мөселман халкын, татар халкын берләштерү, бергә җыю, очраштыру, күрештерү, шушы изге Рамазан айларында ифтар мәҗлесен оештыру. Васил Шайхразиев чарада катнашучыларны сәламләде һәм Бүтән дөнья татар конгрессының рәхмәт хатларын тапшырды. Чара дини-мәдәни программа белән үрелеп барды. Сәфәребезнең 2нче көне Бүздәк районында һәм Уфа шәһәрендә дәвам итте. Бүздәк район татар тарихи мәдәни үзәге бинасында республика һәм район масштабларында татар халкының милли мәдәни мирасын, телен һәм гореф-гадәтләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлтелгән төрле чаралар уздырыла. Татар тарихи мәдәни үзәгендә балача күп йөри. Мәктәпләрдә бала бакчалары белән дә күп зур эш алып барабыз. Бүтән булган гореф-гадәтләрне, әти-әниләрен саклап, шу балаларыбызга биреп, үзебезнең милләт халкыбызның киемнәрен аларга аңлатып, тегеп, күп кружоклар алып барабыз инде. Шулай ук Татарстан кунаклары Килемдә 19 гасырда төзелгән федераль әһәмияттәге архитектура ансамбле Тевклевләр утары белән танышты. Балаларында намазга өйрәтәбез, дәресләр үткәрәбез, хатын-кызларын да җыябыз, намазга өйрәтәбез. Алхамдулилlah шөкер, җомгаларда әйбәт үтә. Уфада дәвам иткән очрашуларда Васил Шайхразиев Россия мөселманнарының үзәк диния назарәт рәисе Тәлгать Таҗетдинны сәламләде һәм төбәкләрдә үткән ифтарлар турында сөйләде. Шулай ук 2024 елның маенда Казанда узачак Бөтен Россия татар дин әһелләре җыены турында фикер алышынды. Минем тамырлар Татарстандан. 100 яшьлек юбилейын билгеләүче ветеран Әсхат Минхаҗетдинов яңа гасыр каналын карарга ярата. Моны уңайлырак эшләр өчен Бүтән дөнья татар конгрессы исеменнән юбилярга телевизор бүләк ителде. Шулай ук Васил Габделгаяз ул Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановның котлавын җиткерде һәм Татарстан автономиясе Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләде. Бүтән дөнья татар конгрессының Уфада оештырган ифтар мәҗлесендә 1 яшьлек савыйдан 90 яшьлек бабайга кадәр катнаша. Әйтергә кирәк, төрле яшьтәге милләттәшләрне генә түгел, төрле өлкәдә хезмәт куючыларын да берләштерде бүгенге чара. Иҗади яшь гаиләләрнең диндә булуы сөендерә. Уфа Нур татар дәүләт театры артистлары Вилдан һәм Регина Мисбаховлар төп эшләреннән тыш балалары белән берлектә иман дини җыр төркеме булдырып, бу юнәлештә дә уңышлар казаналар. Үзебезгә хас булган юл сайладык. Шушы дин юлы белән барсак, безнең әлбәттә балалар да дөрес юлда барырлар. Бездән соң кем кала дибез? Бездән соң балалар кала. Динне миңа дөрес иттереп, аңлатып, яраттырып, дингә китереп, менә шундый орлык салдылар. Әби бабаларым, аларга зур рәхмәт, мәрхүмәләр инде алар хәзер. Башкортстанның ат казанган артистлары, баянчы, җырчы Алмаз һәм Айдар Юнусовлар шулай ук 3 елдан артык намазда.
Быел ифтарлар дәрәҗәсе бик югары, үтә бик күңелле үтә. Инде елдан-ел шакыручылар да күбәеп тора, мөселманнар да күбәеп тора. Шунысы бик сөендерә, күңелгә ничектер җылы, күңелгә рәхәт. Аллага шөкер. Бер-беребез белән аралашып, сөйләшеп, һәм инде бергә намазлар укып, шушы ифтарларны матур итеп үткәрәбез. Сәфәрнең 3нче көне Уфаның мөселман зиратында шагыйрь, драматург Әнгам Атнабаев каберенә чәчәкләр салудан башланды. Башкортстанның Югары Тәтешле авылында Әнгам Атнабаевка 2024 елның 1 мартында ачылган һәйкәлне Казан кунаклары беренчегә күрде. Чәчәк салуда шагыйрьнең энесе Мәгъдән Атнабаев та катнашты. Башкортстандагы апрель айы очрашуларына нукта Балтач районы Балтач авыл мәчетендә куелды. Бинада 1 елы 600-дән артык кешегә дуга кылу мөмкинчелеге бар. Васил Шайхразиев мәдрәсәдә белем алучы өлкәннәр һәм балалар Балтач районы хакимияте башлыгы Илгиз Субушев белән очрашты. Үз эшенә эшлекле очрашуларны да, хәтер барлауны да, милләттәшләребезне берләштерә торган чараларны да алган 3 көнлек сәфәр Башкортстан белән Татарстанны тагын да якынайтты кебек. Башкортстаннан Гөлшат Сафина, Розил Имамов, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә Свердловск өлкәсе Васькино авылында яшәүче татарлар белән таныштырырбыз. Яшьләр күбрәк рус телендә сөйләшәләр. Әмма без оптимистлар балалары белән күбрәк татарча сөйләшергә тырышабыз мәктәптә. Оренбург өлкәсендәге су басуда иң күп зыян күрүчеләр арасында безнең милләттәшләр. Бүгенге көнгә төн эчендә 18 сантиметрга су күтәрелде, Сакмар су күтәрелде. Сутка эчендә 30 сантиметрдан артыгракка күтәрелде. Почти 8 метр. Сусмак Машга районында бердән-бер татар авылы. 30 хуҗалыкта 40тан артык кеше яши. Кичкенә булса да авылның тарихы зур. Аңа 1880 елда нигез салына. Икешәр мәчетле чаклары да бар иде дип искә ала авыл халкы. Дин тыелган елларда да Аллаһ кушканча яшиләр мөселманнар. Яңа мәчет 90нчы еллар башында салына. Бүген аның ишекләре көн сайын ачык. Авылда һәр вакыт азан тавышы яңгырый. Рамазан аенда дин кардәшләр бергәләп ураза тотып, гаетне дә күркәм итеп үткәрделәр. Тулырак алдагы сюжетта. Авыл урамнары иртәдән үк азан тавышына күмелде. Иратлар гаит намазына ашыга. Мәчетебез ачык, дин тотарга мөмкинлекләр бар дип сөенә өлкәннәр. Аллаһ йорты 1994 елны салынган. Авылда бу 5нче мәчет ди Фәнис хәзрәт Гарипов. Динне Советлар Союзы чорында да саклап кала алганнар. Бездә авылда диннәр бетмәде. Дин безнең авылда күп мәдрәсәләр укып килгән кешеләр бар иде. Бездә авылда дәрә мәчет булмаса да йөрделәр. Уразаларга да, җомгаларга да, намазларда укыдылар. Үзләренең йортларында көндез яшәп куялар кемдә икәнен, шулай итеп барып, шунда чәй эчәргә итеп баралар да кичер турыга диеп, намазлар укып кайталар. Уразада гел пешерәбез инде, таравихларда кочакта инде аппаралар койсып кешеләр таравихка авыз ачарга коймак пешеп аппаралар. Кунаклар килгәч тә коймак сорыйлар. Рушания апа пешеп бир әле безгә пиш коймагы дип. Бәйрәм табынына да авылдашлар быел Гариповлар йортына җыелды. Раушания ханым ай дәвамында бер көн уразасында калдырмаган. Аңа карамастан, ифтарларда дин кардәшләрен камыр ашлары белән сыйлау өчен көннәр буе мич янында кайнаша. Гаит көнне дә кунакларны коймак, бәлеш пешереп каршы ала. Өйдә инде бөтен кешеләр җыелып, тәмле әйберләр пешереп мәчеткә барабыз. Беренче баралар ирләр мәчеткә иртә белә торып инде. Ә без өйдә калып, тәмле әйберләр пешерәбез инде. Кем нәрсә пешерә инде? Коймак, пешмак, бәлешләр, инде вак бәлешләр, шунда пируклар, төрле-төрле. Авылда бәлеш исе, коймак исе таралып китә, менә шулай бөтен кешеләр җыелып инде ул искә килә әйтергә була. Ассаламу алейкум, әйбәткә җылдыгызмы? Иратлар мәчеттән кайткач, һәркем бер-берсен бәйрәм белән котларга ашыкты. Рамазан аенда тоткан уразалар, кылган изгелекләр кабул булуын сорап бергәләп дуга кылды авылдашлар. Рамазан аенда ифтарларга җыелдык, бергә уразалар тоттык, ифтарларга җыелдык. Вәгазьләр тыңладык бергә-бергә. Хәзрәт бөтен кешегә дә әйбәтләр, үгетләр итә, бөтенесен дә алдан җитәкләп, бөтенесен оештырып алып бара. Мәчетне яңартып бетерде. Менә зират кырыйларын тып алдык яңартып. Авылда бер организатор булганда, була.
Рамазан айының бер генә көне дә бушка узмаган. Коръән укырга, дини гыйлем алырга да өлгергәннәр. Иратлар мәчеттә укыса, хатын-кызларга Раушания Гарипова белем биргән. Бик күңелле узды. Гашгы шуның өчен бик без рәхмәтне белдерәсе килә Фәнис хәзрәтебезгә, аның тормыш иптәшенә Раушания ханымга. Менә шулай ай буе гашгы тәравих намазына йөрдек. Киләсе елга да Алла бирсә, бергәләп үтәргә насыйп ит. Амин. Авылдашларның иң зур теләге киләсе елларда да Рамазан аен бергәләшеп каршы алып, кичкенә генә авылның зур тарихын саклау. Удмуртиядән Назир Нигманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Рамазан шәриф айы ул безнең тәнебезне паклый, әйтегендә менә физиологияны, кан юлларын, башка әгъзаларны, бавырларны, биерләрне, бу безнең өчен бик нык кирәк. Шулай ук Рамазан шәриф айы безнең җаныбызны, рухиятебезне паклый, чөнки ул үзенә бер күрә безне тәртипкә сала торган бер ай инде, 11 айга бит инде без күп хаталар да кылабыз, гынахлар да кылабыз. Менә бу бер чистарны, бер тәртипкә керә торган ай булып санала. Шуңа күрә ул безнең дәрәҗәләребезне күтәреп, иманнарыбызны арттырып, тәкъвалыкка ирештерә торган Коръән айы, көндезләрен тотабыз ураза, төннәрен намазларга басабыз. Гомумән бу кешелек дөньясы өчен бәхетле булсыннар дип, тормышлары хәерле, сәламәт, иминле, иманлы булсыннар дип Аллаһ Тәгалә бу айны безгә биргән. Һәм шушы ай турында аңлаткан вакытта Коръәндә әйтә: "Мин сезгә бу Рамазан айын авырлык өчен бирмәдем" ди. Җирдә матур иттереп яши белү, дус, хәерле гамәл кылып яшәү бу безнең иң төп бурычыбыз. Уралдагы Васькина авылында тормыш җиңелләрдән түгел. Соңгы елларда үлүчеләр саны туучылардан күпкә артык. Безнең төшерү төркеме дә моңа инанып кайтты. Авылда эш юк, акча җитми, проблемалар шактый. Шулай булса да Васькинада яшәүчеләр күңелләрен төшерми. Берничә ел элек алар татар этномәдәни компонентлы мәктәпләрен оптимизациядан саклап калды. 2024 елда мәктәпнең 25, авылның 250 еллыгын билгеләп үтәләр. 400 Урал татары яшәгән авыл турында киләсе сюжетта. Свердловск өлкәсе Түбән Серга районының әлеге кичкенә авылы Екатеринбургтан 130 чакрым ераклыкта урнашкан. Емельян Пугачев этнәсе заманнарыннан калган риваятләргә караганда, 1774 елда бу сала урынында бары бер генә өй булган. Аның хуҗасы Васил исемле хәлле татар кешесе. Шуңа күрә бу урында салынган авылны да Васькина дип атарга булганнар. Саланың икенче атамасы да бар. Ул якында урнашкан Пут елгасыннан алынган. Җирле татарлар аны Бота авылы дип йөрткән. Мәктәпнең музей бүлмәсендә күп санлы экспонатлар урын алган. Иң борынгылары 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башына карый. Уралдагы башка татар авылларында кебек үк биредәге хатын-кызлар тамбур чигү белән шөгыльләнгән. Бу турыда иске көн күрүш әйберләре һәм киемнәргә карап аңлыйсың. Быел безнең авылга 250 ел була, юбилейный. Менә шуның өчен ашыктырып шушы альбомны ясарга тырыштым. Урысча наши корни, татарча әйтсәк, безнең тамырлар һәм кәүсәләр. Шушы альбомны мин китап кебек итеп чыгартырга уйлыйм. Хотя бы 30 тираж белән. Бүген Бута авылында 350 кеше гомер итә. Шуларның күбесе инде лаеклы ялда. Совхоз күптәннән биткән. Шуңа күрә биредәге яшьләр көллият һәм югары уку йортларын тәмамлагач кайтырга ашыкмый. Шәһәрләрдә калырга тырыша. Саланың күренекле урыннары итеп 2018 елның августында ачылган күпер, 2024 елда ачылган фельдшер-акушерлык пункты һәм узган гасырның 67 елларында ук салынган авыл клубы санала. Дөресен әйткәндә, авылның мәдәният учагын күптәннән яңарту сорала. Тик буталылар моны хәтта өметтә итмәй. Биредә мәдәният өлкәсе финансланмый диярлек. Шуңа күрә клуб хезмәткәрләре үз акчаларына костюмнар тегеп, стендлар бизәп, концерт номерларын әзерләй. Авылдагылар җирле Умырзая ансамбленең чыгышларын бик ярата һәм клубта узган чараларга бик теләп йөри. Иске булса да
Шушында мәдәният йорты булгач, бөтен яшьләр, олылар шушында киләбез. Булмаса бик ялкыш булыр иде авылда. Һәр татар авылының бизәге манарасы калкып торучы мәчет. 25 ел элек биредәге иске йорттан гыйбадәтханә ясаганнар. Авылның 192 кеше сыйдырырлык мәктәп бинасында уку йортыннан башка балалар бакчасы да урнашкан. 2021 елда Мәгариф милли проекты кысаларында биредә табигый фәннәр һәм технология юнәлешендәге точка роста үзәген ачканнар. Кабинет химии, физики, кабинет биологии, кабинет информатики. Анда ремонтлар ясалды, анда мебель сатылып алынды, и анда учебно-наглядное оборудование алынды. Барысы без израсходовали 2 миллион 600 000 акча. Исәнмесез, балалар? Исәнмесез. Кәефләрегез ничек? Әйдәп. Тагы ничек әйтеләсез? Яхшы. Бута авылы мәктәбе туган телне өйрәнү компоненты булган уку йорты. Биредә татар теле атнасына 2 сәгатьләп, беренчедән алып 8нче сыйныфка кадәр укытыла. Калган вакыт имтиханнарга әзерләнү өчен бирелә. Яшьләр күбрәк рус телендә сөйләшәләр. Әмма без оптимистлар балалары белән күбрәк татарча сөйләшергә тырышабыз мәктәптә. Безнең күп чаралар татар телендә уза. Дәресләр аз булса да аптырап калмыйбыз. Безнең дәрестән тыш чаралар бик күп. Шуңа мин уйлыйм, балалар барыбер татар телен яратырлар, яратачаклар һәм яраталар да инде. Бута мәктәбендә әһәмиятле эшләрнең берсе булып гаилә шәҗәрәләрен төзү тора. Укытучылары ярдәмендә укучы һәм аларның әти-әниләре ата-бабаларының тарихын, үз тамырларын өйрәнә, нәсел агачларын ясый. Буталыларның эшләре шәҗәрә төбәк һәм төбәк-ара бәйгеләрендә җиңүгә ирешә. Ел мин әни белән нәсел агачны төзү башлады. Алар бик зур нәсел булганнар. Затлары Байшан дип аталган. Әтиемнең әнисе Мирсәйтова Фәнзә Дәвани. Аларның зур нәселе булган авылда Бигәнәй дип аталган. Якын тирә мәктәпләреннән аермалы буларак, Бута авылының уку йортында татар телен һәм гореф-гадәтләрен саклау өчен күп көч куялар. Тел дәресләреннән тыш укучыларны татар мәдәнияте белән бәйрәмнәрдә дә таныштыралар. Бер генә чарада татар шигырьләре, биюләре һәм җырларыннан башка узмый. Бүген Урал урманнары арасында урнашкан әлеге кечкенә татар авылы үз мәшәкатьләре һәм шатлыклары белән яши. Ул дистәлегән татар гаиләләре өчен ватаннары булып санала. Һәм бу кешеләр саланың үзенчәлеген саклап калуның әһәмиятен яхшы аңлый. Алия Садыкова, Әлфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, Ураза гаете котлы булсын. Барчагызга да хәерле, имин тормышлар насыйп итсен. Җаныбызга нур, күңелгә яктылык, саулык, йортка иминлек, ризыкка бәрәкәт бирсен. Кылган дугаларыбыз, теләгән теләкләребез кабул булып, күңелләребез тыныч, табыннарыбыз мул, якын кешеләребез һәр чак янда булсын иде. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз. Күрешкәнгә кадәр.